Илнур Губайдуллин Ишимбай калаһының Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2 гимназия интернатының 6 классында укый. Шигырь һөйләргә, йырларга ярата. Бәләкәйдән район, республика кимәлендә үткәрелгән конкурс бәйгеләрдә әүдем катнаша. Алсак, үз-үзенә талапсан, тырыш укусыны, классташтарыла, укытучыларыла хөрмәт итә. Балалар баксаһына йөргәндә үк «Һаумы» әкият конкурсында катнашып, призлы урындар яулай ул. Илнур бик һәләтле, бик итәгатьле, яхшы укусы. Ул йырларга ярата, табигатьте ярата, төрле конкурстарда катнаша. Кала, район, республика конкурстарында бик әүдем катнаша. Төрле лауреат исемдәре алды, грамоталар менән бүләкләнде. Уңыштары өчен мин уның менән бик горурланам. Мин авыл балаһы. Үзем мин бик нык конкурсларга катнашырга яратам. Йырлайым, шигырь һөйләйм. Төрле конкурсларда призлар, урындар алам. Һәм бик нык мөгъҗизәгә ышанам. Илнур, һин Кыш бабайдан нимә һораның? Мин Кыш бабайдан телефон һораным. Яхшылыкты, матурлыкты күрә, тоя белгән, мөгъҗизәгә ышанган Илнур Баймак районының Хакмар гәзите оештырган Кыш бабайга хат конкурсында катнаша. Тагыла, Кыш бабай бар кешегә һаулык, уңыштар килтерһен, әсәем, якындарым бер касан да авырмаһын дип теләй ул. Классташтары, дуслары менән яңа ел җитүен түземһезлек белән көтә. Бабай коронавирусты бетерһен. Кыш бабай бәхет китерһен. Кыш бабайдан яхшы билдәләр көтәм. Кыш бабай һаулык китерһен. Төрле тәмле матур курсакта. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишимбай яңлыктары.